Шаңғы, темір аяқ, тюбинг, сноуборд. Қыш күні урамда вақытны актив өткәру ысулары көп. Мұндай спорт түрлері білән шүгілләну вақытында қорқынышсызлық қағидалары үтәләме? Эфирда таяны нұқта ұстап студияда Алмаз Афиятов исәмсіз. Хәйлі кеш мұқтарам қонақлар, қағиданы барығызда білә, келішмәсәз қызыл темеге басасыз, келішсәгіз яшілге, һәм ақ нейтралитет белгісі. Шынында қыш айларында халық активлаша, бигрәктә инде қышқы каникуллардан соң әлеге қышқы спорт түрләрен үзитә башлар кебек. Шул уңайдан Илшат менә беренче сорау, хәзер нинди спорт түрләре популяр? Менә үзгәрешләр бармы? Еллар узу белән кешенең менә бу актив қышқы спорт түрләренә мөнәсәбәт үзгәрәме? Әлбәттә, хәзер үзгәрә инде. Чөнки бүгенге көндә яңа чанада, шаңгыда, тюбингларда шу төрләре барлыкка килде. Ул бит инде без элек бала чакта тюбинглары юк иде. Без шул ат чанасында шулай идек, безгә күңелле иде. Кемдер шана сайлый, кемдер тюбинг сайлый, кемдер шыннан да кышкы спорт төрләре белән шөгыльләнә. Чөнки кышкы спорт төрләре ул профессионал шөгыльләнүчеләр, инде кышкы ял итү, анда ниндидер үзенә кызыклык алу, кемдер инде үзенә адреналин ала, алар инде менә шул тюбингларда шундый тиз шуа торган әйберләрдә шуалар. Безнең яктан инде мин үзем укытучы буларак, һәр вакытта һәр баланы без үзең сакларга өйрәтәбез. Шул вакытта техника безопасности буенча инде без инструктажлар уздырабыз. Куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләшербез әле без аерым. Чыннан да менә Мансур әфәнде, шаңгы спорты һаман да популяр бит ул. Менә тюбинглар килеп керә дибез, ләкин шаңгычылар да артканнан арта. Шул ук менә Казан тирәсендәге урманнарга күз салсак та, ял көннәрендә машиналар тулы. Һәм кешеләр күпләп инде хәтта урыннар да юк дип әйтергә буламы бүген шаңгы спорты белән шөгыльләнүчеләр арасында? Гомерем буе шаңгы спорты белән шөгыльләнәм. Миңа бераз билгеле, аның торышы бу шаңгы спортының республика буенча да, потому что мин үзем һәвәскәр шаңгычылар белән оештырып, соревнованиеларда, ярышларда, ил күләмендә алар белән нитеп йөрим. Шаңгы спорты белән шөгыльләнүчеләрнең саны елдан ел арта. Нәрсәдән әйтәм, ял көннәрендә, менә мин үзем Нагорный бистәсендә торам, анда белгәнебезчә Дербышкада спортивный школа бар. Аларның мотор ясалган шаңгы трассасы бар. Современный техника белән ясалган. Мин үзем инде бераз как бы продвинутый, что ли, спортсмен дип әйтмәкче булам. Тренировкалар һәр вакытта шөгыльләнергә киләм. Анда иртә белән әгәр нитеп өлгерә алмасаң, шөгыльләнеп өлгерә алмасаң, сәгать 10-нан алып эшкә кадәр ял көннәрендә, анда машина куярга да урын юк, анда йөрергә дә бер-беренә мишәйттеләр. Семьялар белән, балалар белән. Сезнең тәҗрибәгез зур димәк инде, юкка гына сырның да Россия спорт стасы түгелдер инде сез. Шуңа күрә беләсез кайсы вакытта килеп, шуннан да ләззәт алып шуарга буладыр инде. Нәкъ шулай да. Без әле Сергейга да сүзне бирик әле. Менә заманча спорт төрләре дип әйттек, шулай ук хәзер актив рәвештә хәзер инде сноубордлар, тау чаңгылары керә башлады. Бүген яшьләр менә ниндирәк юнәлешләргә тартыла икән? Шул ук мәктәп укучылары мәсәлән. Мәктәп укучыларына дигәндә, беренче чиратта сез белән килешәм, һәм шул вакытта килешмичә калам. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзер вакытта безнең Казанда бар бик зур мөмкинчелекләр җәйге спорт ярышлары белән дә, шулай спорт үзенә күрә күренекле шул юнәлешләр белән шөгыльләнергә, чөнки хәзер вакытта бар ябык кына үзенчә крытый дип әйткәндә инде урыннар бар, төрле җәйге уеннарны уйнап була. Ләкин шулай гына әйтмешли, менә кышкы уеннар безнең бик каты хәзер таралып китте. Һәм инде менә килешәм, мин үзем Дәрбишкә бистәсендә яшим. Анда һаман сайын бик күп шаңгы шулар, һәм инде шул яктан әйтәсе килә, анда безнең ракет стадионы бар. Ул ракет стадионы гел шул тора, анда гел коньки, шулай гына тимер аяк шуалар. Һәм инде үзем балачактан инде гел һаман сайын хоккей белән шөгыльләнә идем. Һәм инде әйтеп әйтәсе килә, хәзер вакытта бик күп балалар тимер аяк белән шуа. Һәм инде алар үзләренең формаларын саклау өчен шулай инде җәйгенә дә инде ролик конькиларга күчә, чөнки хәзер вакытта бик күп кенә яңа ЖК дип әйтик инде торак комплексларда безнең бик күп бар махсус ясалган шугалаклардан башка әле җәй көне ясалган билгеле бер юллар бар. Ул юлларда балалар үзенең кышкы формаларын
онытмас өчен рәхәтләнеп роликларда шоу бирә ала. Ниндер фикер белән килешмәдек. Менә без инде һаман сөйлибез, менә күп кеше шөгыльләнә, менә машиналар куярга урын юктылар. Менә без сезгә соравым бар әле. Менә шул стадионнарда үзләрен саклау өчен, анда бит кеше күп, жюрилар тегеләй болай бәрәсәләр, менә алар ничектер менә каралганмы? Ниндер инструктаж уздыралармы бераз гына менә алар белән? Кешеләр бар бүгенге тапшыруда. Рамил әфәнде Сафиуллин, ул коткаручы. Менә чыннан да тикшерүләр алып барыламы? Мондый урыннар нинди шартларга туры килгәнен кемнәр карый, кем җавап бирә моның өчен? Буның өчен технадзор җавап бирә. Без килеп тикшермибез. Без киләбез, әгәр дә травма алса ни кеше, теге скорыйга булышырга, теге алып чыгарга гына. Без үзебез алып килеп тикшергән юк безнең. Мондый урыннар алар нинди шартларга менә җавап бирә? Иң беренче чиракта юл кырые булырга тиеш түгел, машина йөрергә тиеш түгел, электричкалар, поездлар урыны булмаска тиеш, промзона булырга тиеш түгел. Елга күлләр кырые булса ярый, вакыты белән просто без катламдыгы минимум 15-25 см булса гына таудан шулып төшеп шунда гына ярый. И ярлар кырые бик әйберне травма пасны ярамый ул кырыйларда йөрергә. Булай үтиләрме ул кагыйдәләрне? Үтиләр. Рамис әфәнде, менә районнарда хәл ничегрәк икән? Аңлашыла, Казанда мөмкинчелекләр күп дибез, шартлар тудырылган, кыш көне җәйге спорт төрләре белән, җәй көне кышкы спорт төрләренә шөгыльләнергә була дип. Районнарда хәл ниндирәк икән менә бу спорт белән актив рәвештә шөгыльләнү өчен? Казан белән чагыштырып булмый авыл җирен. Әмма ләкин авыл җирендә халыкның әзлеге, шартларының булдырылуы белән яхшырак та булырга мөмкин. Мисал өчен Шаңгы спорты федерациясе республикабызның битендә һәр районда үзенең базаларын булдыра. Ул шуны хәле бөтен заманча таләпләргә, анда ботинкасы да, шаңгысы да, үзеңнең шаңгы белән киләсең икән, үзең шуасың. Алып торга кирәк икән, алып торып шуасың. Баласына, шагасына, алысына, кешесенә, алысына дигәнне менә безнең Кайбышта инде символ 83 яшьлек Альберт абый Ярхамов ул чыкканмы дип бөтен кеше карап тора. Чыккан. Ул бары тик кар явудан тора һәм беренче эзләр салудан тора. Шулай гомер-гомергә популяр булган инде шаңгы спорты, ул хәзер дә шулай булып кала. Икенчедән, безнең Кайбыш Теләче районнары кебек бик популяр хоккей спорты. Күп районнарда битендә безнең шартлар бигрәк тә яхшы. Өсте ябык без сарайлары бездә әле юк. Алла бирсә булыр дип торабыз. Әмінә инде шул хоккейны уйнаган арада олысы, кешесе, махсус вакыт бирелә, гаиләләр белән килеп, конькида тимер аякта шу завык өчен, ял өчен бик популярлык белән файдаланыла. Һәм инде өченче әйтик, авыл җирендә таралган чанашулар, яисә менә заманча шулар, алар һәр берсе бар, бик артык инде аларны саклап та бетереп булмый, әмма ләкин бигрәк тә менә хәзер каядыр узган, каядыр узачак, каникул, жал аралар, анда инде күп кайта шәһәр балалары рәхәт чигәләр, шуңа күрә бөтен шартлар бар. Әйтергә була, бу бик уңай. Һәм мөмкинлекләр дә бар, һәркем инде шулык чаңгы тимер аяк алып, бүген инде һәркемнең кесәсеннән киләдер ул. Сәламәтлек ягына күчик әле, чыннан да кышкы спорт төрләре менә бу җәрәхәт имгәнү алу ягыннан бик куркыныч. Рәмзия ханым, менә ниндирәк имгәнүләр алалар, ниндирәк җәрәхәтләр алалар? Чыннан да күпме мөрәҗәгать итүчеләр кышкы айларда, нәкъ менә актив спорт белән шөгыльләнеп килүчеләр? Актив спорт төрләре буенча күбесенчә безгә тюбингтан шуганда җыгылып мөрәҗәгать итәләр. Чөнки тюбингтан шуганда алар билгеләнгән урындан шумыйлар, беренчедән, икенчедән алар төшә торган юлның чамалап бетермиләр. Тизлекне тиешенчә алдан белмиләр инде. Белеп бетерә алмыйлар. Һәм шунлыктан юл өстендә аларның боз кисәкләре булырга мөмкин. Тюбингтан алар тиз генә туктата алмыйлар, агачка килеп бәрүләр очраклары да гына очрый. Һәм тюбингтан төшеп калып, алар умырткан баганасын сындырырга мөмкин, аяк-кул сынулар да күзәтелә. Без тапшыруларның берсен багышлаган идек әлеге темага. Чыннан да 60 км сәгатькә кадәр җитә әлеге тюбингларның тизлеге. Монда нәрсәләр кулланырга кирәк? Илшат, ничек уйлыйсыз? Менә чыннан да шикләүләр булырга тиешме? Бары тик инструктор ярдәмендә генәме? Нәрсә ярдәмендә без моны контрольдә тота алачакбыз? Алмаз, менә үзегезнең балачакны искә төшерегез. Без кызык өчен балачакта инде барып, ике тау башына менә директә, икеләгәнгә утырып, төшеп бәрелеп уйный торган идек. Бу кызык инде безгә. Анда кемдер аягында сындырырга мөмкин иде. Бүген көндә бит балалар шулык балалар, аларга кызык кирәк. Миңа калса, ата-ана аны шуырга барганда, менә шул тюбингтә алар бит өстерәп баралар үзләр, беләләр кая барасын. Калса,
киім кигәндә умыртка баганасын тота торган берәр инде киім кияргә кирәктер дип уйлыйм. Безнең бит инде менә шул ук скутерлардан ниләрдә жүргәндә кияләр бит киемнәр. Ул бит 60 километр баланы һәркем шундый киемгә киен. Ә нишләп? Әгәр дә үзенең баласын сәламәт килеш тотасы килсә, миңа калса киендерер дип тә уйларым мин. Чөнки ул бит менә шундый сорау туа, бала килеп бәрелеп, я гомер үзләргә мөмкин, я гомерлеккә гарип калырга мөмкин. Аякка басмаска мөмкин ул. Миңа калса үзләре уйлыйлар. Ә бәлки куркынычсыз итәргә кирәктер бу шу урыннарын, ничек уйлыйсыз сез? Biz әлбәттә аларны хотя бы кисәтү таблицалар булырга тиеш дип уйлыйм менә. Шушы дәрбитләр бисәсендә генә дә анда Сабантуен урында яхшылап эшләнелгән, анда бәрерлек урыннар ниләр юк. Ну бар чаңгы трассасында шундый текә урыннар. Шунда киләләр, әтиәниләрдә карап тора шунда. Кешегә бәрелешәләр, анда агачларга бәрелешәләр, анда борылышлар чаңгы зиннән баралар, шунда борышка ул бит тюбинг не контролируемый, ул аның скоростен чип җиткәндә. Ул сарага агачка бара иде. Менә шуңа күрә минем тәкъдимем бар безнең специалистларга обязательно андый урыннарны менә чаңгы трассаларын карап чыгып обязательно да тренерлар бар, конечно, алар үзләренчә нитәләр, анда шуалар шөгыльләнгән кешеләр, алар нитмиләр. Ну, шуып төшкәндә кырыйда ограждение булырга тиеш. И уже шуып киткәч, иртәгендә астарак, нәрсә дип әйтим, специаль бордюрлар йомшак. Теге әллә кая китмәскә шуңа гына бәрелгәндә. И уже менгәндә шуып төштегезме? Менгәндә айрым трапта менәргә кирәк. Шулай да. Ну, бөтен җирдә дә бу таләпләр үтәлми. Ул бер җирдә дә миннән кала өстә чиреп җибәргән җирдә кеше дә булырга тиештер дип уйлыйм мин. Бу балаларны җыла теленә үзеннән төшермәскә бер качанда. Менә тагын нинди куркынычсызлык кагыйдәләре үтәрелергә тиеш? Бу хакта без сезнең белән рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңалыклар телеканалында таяну нокта тапшыруы, кышкы спорт төрләре турында сөйләшәбез. Шуннан да инде монда күпмедер дәрәҗәдә куркынычсызлык кагыйдәләре турында да әйтә башлаган идек, ләкин бу гына җитми. Һәр елны без әлеге тема турында сөйләшәбез һәм һәр елны сорау туа. Ни өчен шул ук имгәнүчеләр саны күп, ни өчен хастаханәләргә еш кына баралар, әтиенләрдә карап бетерми. Бу сез әйткән язуларда бернинди дә роль уйнамый, чөнки язуга карап тормый шуасы килгән балалар. Сергей, сез ничек уйлыйсыз? Шуннан да ниндирәк алымнар кулланылырга тиеш монда системалы рәвештә? Беренче чиратта монда гаеп без эзләргә тиеш түгел. Чөнки төп мәсьәлә балалар, мәсәлән, без үзебездән чыкканда, без һәммәсен елгага төшеп, елганы чистарта идек, шунда хоккей уйныйдык, учаклар яга идек, һәм без беләйдек, нинди бузга басырга ярый, кайсы бузга басырга ярамый. Хәзер балалар куркынычсыз кадыйкларын беренче үзеннән чыгып белмиләр. Һәм инде без күп нәрсә аларга өйрәтсәк, әйтсәк тә, без алар белән бик сирәк чыгабыз шуырга. Атнага бер булырмы, атнага ике булырмы? Шатафан тагын килешми кебек. Монда менә җөмдә балаларны чыгарабыз дисез сез. Без бит кичкенә вакытта үзебез дә чыгып китәдек. Әтиләр без белән чыкмыйлар иде. Әмма ул өйдә ул эш алып барыла иде. Улым анда кирегә ярамый. Ул инде без бала буларак безнең бер кулактан кирә икенчесеннән чыгып китә иде инде ул. Шулай бит, әлбәттә. Бүген көндә балаларның алар бездән күбрәк белә. Чөнки аларның телефоннары бар. Әмма даже ул телефондан карап та балаларга куркынычсызлык тудырып булмый. Шуңа күрә ул инде әтинидән дә килергә тиеш, шул ук безнең мәктәптән дә килергә тиеш, һәр дәврдән дә. Каникулга китәләр, без инде үзебез мәктәптән чыгып әйтәм. Каникулга китәләр, һәр бала белән класста эш алып барыла. Юл аша дөрес чыгарга, тегендә шумаска, монда шумаска, үзеңне тәртипле тотарга. Бу бит инде безнең мәктәп кенә алып барып бетерә алмый эшне. Өйдә дә әтиәни дә эшләргә тиеш. Мин әти-әнигә генә калдырмыйм. Балага бераз гына хәзер бит инде видеолар күп. Миңа калса видео белән мәсьәләләр китерергә кирәктер. Бәлки менә шул мисаллар китерергә кирәктер. Кайсы менә Мзяхан, нинди спорт төрләрендә нинди җәрәхәтләр булырга мөмкин? Һәм бәлки ул мисалларны шулай ук аңлатып, күрсәтеп, менә әгәр дә син куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмисең икән, менә нәрсә була дип мисал китергә. Менә сезнеңчә ниндирәк куркыныч нәтиҗәләр китерергә мөмкин икән әлеге шулар?
Балалар белән беренчедә гаиләдә дәрес кебек аңлату эшләре алып барырга кирәк. Һәм беренче тапкыр яңа җиргә тау шуырга, чаңгы шуырга барганда бала белән үзең барып, балага яңадан әйтеп, бер тапкыр әйтеп бала ишетмәсә, икенче тапкыр әйтүдән ул барыбер ишетергә мөмкин. Колагына керә аның әз булса дагы, бала белән бергә ярып барып, бергә шуып, аңлату эшләре алып барып, бергә бала белән шөгыльләнергә кирәк. Андый мөмкинлек булса, әлбәттә. Мөмкин булса, һәм беренчедән бала белән ул шөгыльләнә, икенчедән ул әти-әни үзе дә һавасылап табигать белән хозурланып кайта. Мәсәлән, күбесенчә безгә киләләр тюбингтан шуганда дип әйттем, һәм икенчесе тимер аякта шуганда алар дөрес басмыйча бер-берсенә бәрелеп гольностом суставларны тарттырып киләләр. Иң яхшы очрый торган шул җәрәхәтләр. Әти-әниләргә Рамил әфәнде нинди киңәшләр бирергә кирәк бу очракта? Әти-әниләр белән ниндирәк эш алып барырга кирәк? Биттем инде баланы бер кайчанда үзеңгә төшермәскә. Бер 18 яшьтә булсын да һаман теге бергә төшерергә. Юк, ансы балалар аңлый, ә менә әти-әниләр белән эшләүче безнең мәсәлән шул ук инде куркынычсызлык органнары бармалар. Кем башкарырга тиеш бу эшне? Ниндер шул ук аңлату эшләре, ниндер махсус роликлар булырга тиешме? Менә сезнеңчә ниндирәк эш алып барыла? Без күбрәк менә балык төшәрен чыгабыз профилактик ясарга, теге менә кайчан керергә ярый, кайчан керергә ярамый, кайда су куярга ярый, кайда су куярга ярамый. Алар да барыбер керә. Бер үзләрен кешеләр. Менә бу чаңгы әле безгә яңа әйбер, бака безнең бу әйбер белән чыккан юк әле. Бу сферада. Мансур әфәнде, яңа әйбер түгел бит чаңгыда шулай. Минем әйтәм бит, тәкъдимем бар, коткаручыларга һәрбер трассаны карап чыгарга кирәк. Анда бик куркыныч поворотлар бар. Шунда обязательно булдырга кирәк табличкалар, анышлыклар куярга. Менә куркыныч борылыш, дип анда или как опасный поворот. Менә алар бездә юк. Минләр бала чагаларны, хотя бер кызны күрдем мин кулын сындырган. Үз кулым белән үзем күтәреп чыкканым булды, бер аягын сындырган апаны менә опять-таки шул менә дәрүшәш бистәсендә. Шул борылыш аркасыннан. Ул борылышка нитамыша агашка килеп бәрелгән дә, шунда аягын итеп сындырган. Ул аны бит күреп нитеп, хотя күрәргә тиеш тә инде ул. Бераз шуны укып нитсә, ул бит бераз сфераны туктата ул кешене, бераз уйландыра. Шунда Һәм бер сорау, әгәр менә шушындай урыннарны алар бит инспекция безнең һәммәсен үзе генә килеп карый алмый. Без үзебез мәсәлән кулланучылар билгеле бер телефон аркылы сезгә мөрәҗәгать итә алырлык андый мөмкинчелекләр бармы икән? Булган сезгә бурысы министерстводан да обращаться. Министерствога юнәлдерү андый Бардыр, кайнар дигән телефоннар алар бар. Шуннан да. Ишат, сез ниндер фикер белән моңа кадәр шулай килешмәгән идегез. Менә сез конкрет ниндидер тәкъдимнәр чыгара аласызмы? Профилактик чаралар алып барырга, әти-әниләр белән сөйләшергә. Әти-әниләр үзләренең балаларына игътибарлы булырга кирәк дибез. Ләкин бу гына җитәме соң? Җитәр дип уйлыйм. Чөнки минем үземнең күз алдымда шундый бер күргәзмә булды инде. Минем балалар шуа, мин өземнең балаларга ул бит әле ата-ана үзенең балаларын сакларга тиеш, ул шул математикта, физикта булырга тиеш, юлның кая китергә мөмкинлеген ничегрәк ул аңларга тиеш аны. Мин үземнең балаларына әйттем, балалар, менә сезнең төшкән юлыгыздан булайгара киреп китсәгез, сез машинасына киреп китәсез дип. Анда стоянкада тора машиналар, газельләр, тегесемесе. Минем яңа килде тоже шулай ук әтисе баласы белән, баласы төшеп китте дә Борылып та китте, машинасына кирип китте. Маңгайы белән бәрелде газельнең артына. Ан баласын төшергәнче мин әйттем, сез уйладыгызмы дип. Әйди, шуа бит улды. Шуа бит улды. Менә монда инде миңа калса ата-ана башта үзе тыйырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Үзе бәрелергә тиештер дип мисал инде. Гомумән, әгәрдән дә машиналарга төшү куркынычы бар икән, ул җирдә төшергә ярыймы һәм шуарга ярыймы дигән сорау да туа бит әле. Бала бит инде шулай ук әле. Шуңа күрә мин үземнең балаларны кырга алып киттем. Икенче якка. Ул тотты да шуннан төшерә башлады баласын. Ул бит инде әфәнде, менә шуалар, уйныйлар, кайберләре хәтта менә сез әйттегез, таулардан да төшми хәзер дип чыннан да. Бүген балаларны без әйтәбез бер яктан шул телефоннардан аерып булмый дибез, һәм бу куркыныч бар дип. Һәр әти-әни бит әле ул баласын тауга түгел, хәтта менә ишек алдына чыгарга да куркып тора кебек. Менә шулай ук нәрсәләр эшләргә икән бу очракта. Бер яктан балаларны һәрвакыт актив спорт төрләренә тартырга кирәк. Икенче яктан өйдән чыгару һәм менә бу куркынычсызлык ягы да бар кебек. Мин дә шушы темага керәсем килеп тора иде, чөнки бу битмәс төкәнмәс тема. Беренчедән без бит инде барбер актив балаларны җәлеп итәргә телибез. Менә хәзер генә әйтелде, без үскәндә таулар шымарып бетә иде. Әле мин 5 метрләр заманына эләктем, 5 метрләребез басып торадыр иде, шуып кергәндә.
Әмма ләкин замана үзгәрә, беренчәтеп булмый, һәм шушы рәвешле барбер активлыкны үстерүне беренче планга куярга кирәк. Без үскәндә дә травма алулар булды. Саклап бетереп булмый инде аны. Әлбәттә, үзаң, өйрәтү, күрсәтү һәр вакыт булачак, булыр. Менә активлыкны арттыру, компьютерлардан, уеннардан, уеннарыннан айыру, ул бик тә кирәк. Моны бөтен әти-әни, без инде менә әби-бабай рәвешенә җиткән кешеләр, моны бөтен тойымлыйбыз. Шуңа күрә менә кайсы бер вакытта әйтәсе бит туңалар. Туңалар салкын көннән ничек чыгар? Салкын инде без Россиядә яшибез, Татарстанда ул карны үсмәгәч, туймагач ул бер нәрсә дә булмый. Шуңа күрә бик артык жәлләп тә бетермәскә. Ул дөрес әйбер түгел. Жәлеп итәргә, күмәк уеннар, шул хоккейларны әйттек бит инде. Башка төрле мин үзем менә экзотик спорт төрләре турында да әйтеп китәсем килә. Кайбышка бер караганда хаста түгел кебек. Президент та бер килгәч гаҗәпләнде бездә. Шушындый ук менә физкультура укытучылары, энтузиаст тренер Мирәле авылында безнең Фрат Җиһаншин дигән тренер бар. Аның укучылары тимер аякта тиз йөрү шуы буенча Татарстан командасының нигезен тәшкил итәләр. Хәзер бер ярыштан, бер шәһәрдән кайттылар, бөтен Россия буенча йөриләр. Монда инде бөтенләй менә кирип киткәннәр, шиклени профессиональ дәрәҗәгә җиткән укучылар да бар, балалар да бар. Шуңа күрә активлык бар, тартылыш бар, ул бетмәс, киләчәктә дә булыр. Һәр буын үзенең үткәнен сагынып искә алыр, барбер начарлыкка бармас дип ышанып калам. Экзотик түгел, анда экстремаль спорт төрләренә дә тартыла башладылар бит. Ул сноуборд булсын, олимпия системасында да яңа спорт төрләре барлыкка килә башлады. Әйләнеп фристайлар, менә алар хәзер популяр микән? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, мөмкинлекләр бармы алар өчен шулай? Мөмкинлекләр бик күп, чөнки безнең бит инде Казан тирәсендә бик күп кенә ул юллар бар. Да шулай гына Дәрбишкә бистәсендә дә анда шундый бик кызыклы трамплиннар бар, рәхәтләнеп шуып китеп була сноубордларда. Әллә моның өчен махсус өйрәнергә кирәк? Анда прокатный база бар, анда ул базада сноуборд неләрен тоже бирәләр, горнолыжный тоже бар, снежениеләр бөтенесен прокатка алырга була. Шуңа күп кеше шунда килә, между прочим. Ул горнолыжный спускта, сноубордта анда кырмыска кебек. Монда махсус әзерлек кирәктер инде, Илшат, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, менә бу дөрес сорау булды, әзерлек. Менә мин Biraz gına akılsız etiydi, özümünü oğlumunu alıp kildim de, bunu snowboard'a bastırdım da, eyde oğlum tüş. Alay bulmayı. İşlep, min çürem bir tane. Bana indi biraz gına dürüst etkende, şoluk mine kişkine balanı, mine jeli bitudi bir emisi abi dürüst etti. Kişkineden sportqa biraz jeli bitirge kirek. Sportqa kilgen bala, ol kündəlik şoluk nendedер qaidelerge irene, ol özünü nişiktir tutarga irene. Başka tür bilen şıgıllense de, oramga şıqqaştın, ol mine tau şuğandan ol qaray. Çürge yarı mı? Garip bulmay mı? Onlarısın inikeşleri, sinikeşleri bilen de özü düşe. Men indi özüm Osta kütüp duran bitinesin. Demek anlatу эшләре монда бик зур роль уйный булып чыга түгелме соң инде? Нәкъ менә әтиәниләрнең сез нинди фикер белән килешмәдегез? Фикер шул әтиәни дөрес әйтәсез. Ләкин шулай да менә мин кайвакыт дәресләр алып барганда балалардан сорыйм, бу укучы хәзер кайда? Алар аны белми. Алар ул бала нисәбен шөгыльләнә белми. Класста да алар үзара аралашмыйлар, телефонда юнәлер белән генә. Һәм инде шул нәрсә югары, менә мин үземнән чыгып, мин каян өйрәнә идем, монда шура өйрәнмәй юкмы икән? Югары классташлардан, югарылардан. Мин алар белән хәбәрләшә идем. Мин үземнең 11-нче класс, 11-нче укыган укучыларны шулай гында үзем 5-нче класста булсам да, мин бөтен югары классны белә идем. Хәзер балалар параллель классын да белми. И шуңа күрә аларга үрнәк, үзенә күрә күбрәк кеше балалар кая. Үрнәктән бара. Шулай бара иде. Барабыз, бөтенләй үзгәрде замана. Шуңа күрә диктор бәлки чагыштырырга да кирәк түгелдер. Шуннан да хәзер бөтенләй башка рак тормышта яшибез. Рәмзия, һәр спортны менә билгеләгәндә, кышкы спорт төрләренең бигрәк тә куркынычсызлыгын билгеләгәндә, нәрсә таян ноктасы булып тора икән? Беренче чиракта балалар урамда барганда дагы ашыкмыйча барсыннар, алар ашыгып барып юл өстенә күз саларга оныталар, һәм шуннан таеп җыгалар. Инде спорт төрләренә килгәндә, беренчедән әти-әниләр балалар белән бергә шөгыльләнеп, бергә барып, бергә шөгыльләнсеннәр, һәм бу очракта бәлки травматизм кимердәген
Иң җайлы һәм травмалар минем күзлектән чаңгыда шуганда әзрәк шикелле. Һәм чаңгыда шуганда шул очрагы бар. Агачлар күп булган җирләрдә шуганда һәм бик текә таулардан шуганда саграк шусыннар. Һәм ул җирләргә бармаулары җәрәхәтләнүне киметтерә. Дөрестән дә шулай, һәр спорт түре дә иң элек куркынычсызлык кагыйдәләрен өйрәнүдән башланырга тиеш. Кыш айларында балаларыбызны, үзебезне һәм якыннарыбызны җәрәхәт һәм имгәнүләрдән сакласак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.